Birinchi sınıfqa оқырға кірушілердің әтиәниләреннән гаризалар кабул ите башланды. Район буенча 450-гә якын бала тәүге тапкыр мәктәп бусагасын атлап керәчәк. Быелгы елның 1 апреленнән без үзебезнең мәктәпләребезгә 1 сыйныфка укырга теләүчеләрнең әтиәниләреннән гаризалар кабул итә башладык. Гаризаларны дәүләт хезмәтләре сайты аша яки индивидуаль рәвештә мәктәпкә директор янына килеп тапшырырга була. Гаризалар 2 этапта кабул ителә. Беренчесе 1 апрельдән 30 июньгә кадәр дәвам итә. Бу чорда мәктәпкә беркетелгән территориядә яшәүче, шулай ук өстенлеккә ия булган гаиләләр гариза бирә ала. Икенче этапта, ягъни 6 июльдән теләге булган һәркем документларын тапшырырга мөмкин. Ләкин прописка буенча булмаганнар буш урыннар калган очракта гына керә ала. Шәһәрнең 6 мәктәбе дә укучыларны кабул итәргә әзерләнә. Киләсе уку елында 4 1 класс булачак. 108 малай һәм кыз укырга керер дип көтәләр алар. Школа у нас хоть и большая, она полностью укомплектована и педсоставом. У нас работают квалифицированные педагоги, имеющие квалификацию, а учебники у нас достаточно 100%. Мәктәптә уку башланган чорга бала 6 яшьтә 6 айдан да кече һәм 8 яшьтән дә өлкәнрәк булмаска тиеш. Гаризалар кабул ителгәннән соң 3 эш көне эчендә мәктәп баланы укырга алу турында карар кабул итә. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.